Исәмсез, Илдар әфәнде? Исәнмесез. Чынлап та, Татарстан китап нәшрияты татар телен саклау һәм үстерүдә бик нәтиҗәле эш алып бара. Без инде һәр вакыт сезнең китапларыгызга карап сөенәбез. Менә хәзер дә яңа китаплар алып килгәнсез безгә. Рәхмәт, шундый җылы сүзләрегез өчен. Чынлап та, Татарстан китап нәшрияты менә узган елда без 157 исемдә гомуми тираж 300 меңнән артык китаплар бастырып чыгардык. Һәм дә аларның 85% татар телендә. Инде бүген айырып әйтәсем килә, инде безнең яшьләр һәм балалар өчен бастырылган китаплар турында билгеле булганча бит инде безнең телебезгә, ана телебезгә мәхәббәт ул кичкенәдән тәрбияләнергә тиеш. Һәм инде менә узган елның безнең шактый гына матур проектлары киләчәктә дә, быел да дәвам итәчәк, һәм киләчәктә дә дәвам итәчәк дигән өметләр бар. Һәм шушы проектлар турында ике генә сүз әйтәсем килә. Менә инде әйткәнемчә, узган елны шактый зур тираж белән бөтен балалар бакчаларына менә шундый энциклопедиялар таратылды. Ул да булса 6 яшькәчә кадәр балалар өчен песиләр турында, су дөньясы, машиналар турында алар кызыксынган менә шушындый китапларны һәр балалар бакчасына таратып чыктык. Һәм тагын инде сөйли торган китаплар турында да әйтеп үтәсем килә. Менә шушындый сөйли торган аның төймәсенә басып сөйли торган, хәтта менә бу китап ул безнең Батулла бабаебыз дип әйтәбез бит инде, Рабит Батулланың тавышы белән тавышландырылган. Һәм аның һәрберсе 11 мең тираж белән балалар бакчасының һәр балалар бакчасына гына түгел, балалар бакчасында булган һәр балалар төркеменә таратылды. 3 китап. Менә киләчәктә дә шушы проект дәвам итеп, менә инде бүген безнең инде менә сер итеп кенә әйтәм, типографиягә тапшырылды. Менә шушы проектның дәвамы энциклопедиялар дигәнем. Инде менә һәр элеккеге проект балалар бакчалары өчен булса, һәр мәктәпләр өчен тагын улырак, инде бала үсә торган саен аның бит инде кызыгулары, мавыгулары арта бара һәм үсә бара дип әйтергә кирәк. Һәм менә инде тагын 10 китап, 10 дәнәдә, 10 исемдә һәм зур тираж белән шулай ук мәктәпләргә таратылачак. Ул да булса менә этләр турында, диңгез, океаннар турында, хәтта илләр һәм континентлар турында, футбол, бизнес турында, энциклопедик һәм ул Мәскәүнең Росмен дигән нәшрияты тарафыннан инде русча чыккан китаплар һәм бүгенге көндә без аны татарчага тәрҗемә итеп, бу бөтен Россия күләмендә зур киң таралыш алган китаплар һәм иң популяр китаплар дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без шуларны сайлап алдык. Бу тел комиссиясе әгъзалары арасында инде һәм шушы китапларга тукталып, инде менә 10 китап шундый зур бүләк булып безнең мәктәпләргә барып җитәчәк. Мин карап торам, бизнес, эшмәкәрлек буенча да сезнең китап әзер. Чынлап та аны бит инде мондый темаларны да кичкенәдән өйрәтергә кирәк. Һәм дә инде безнең бизнес дигәнне безнең күп кенә балалар, алар бит русча мәҗбүр булалар. Менә шу китаплардан әгәр дә теләгән менә футбол турында, бизнес турында булсын, илләр турында булсын мәгълүмат кирәк чакта, татар телендә андый мәгълүматны табу авыр. Шуңа күрә без менә шушы эшне җиңеләйтер өчен шушы китапларны бастырып, менә шулай тарату эшенә тотындык та. Инде моннан тыш, менә әйткәнемчә, безнең бит инде татар телен үстерү комиссиясе эшчәнлеге нәтиҗәсендә без тагын шактый гына күләмдә безнең танылган шәхесләребезне таныту эшендә башкарабыз. Бу китаплар белән бергә без һәр мәктәпкә, һәр балалар бакчаларына тагын плакатлар да әзерләдек. Ул плакатларда менә үзебезнең мәктәптә укыган чакларны искә алсак, без бит инде химия кабинетында Менделеев сүрәтен искә төшерә алабыз. Рус әдәбияты кабинетыннан Толстой, Пушкин сүрәтләре күз алдына килеп баса. Безнең үзебезнең татар халкы өчен, татар халкының күренекле шәхесләрен без белеп бетермибез. Һәм дә инде менә шушы эшне дә җайга салдык. Һәм инде бүгенге көндә безнең һәр мәктәпкә тапшырылган, һәр балалар бакчасына зур комплектлар белән безнең күренекле шәхесләребезнең һәм алар турында мәгълүмат, шагыйрьләр дә анда, медицина өлкәсендә, төрле өлкәләрдә безнең шәхесләребез байтак. Һәм бу эш тагын да дәвам итәчәк. Быел да, киләсе елларда да дәвам итәчәк дигән өметтә торабыз. Бик яхшы. Тагын татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән Татарстан китап нәшриятын нинди проектлар берләштерә? Ул проектлар бихисап, дөресен генә әйткәндә. Аларны менә тиз генә сөйләп бетереп тә булмый. Менә мәсәлән бүгенге көндә, менә әле монда студиягә килгән вакытта Марат Готович белән бергә сөйләшеп алдык магнит такталар турында. Ул инде бу эш белән ул даими
рәвештә, көндәлек рәвештә кызыксынып тора. Ул инде безнең балалар бакчаларында магнит такталар һәм магнит карточкалар белән бергә шундый мәгълүмат биреләчәк. Менә һәрбер рәсемнәр, менә бүгенге көндә инде рәсемнәр эшләү художниклар тарафыннан ул татар әбиләре, татарча нинди киемнәр, татар ризыклары, менә шундый магнит карточкалар булып балалар бакчаларында уен формасында һәм өйрәнү формасында да эшчәнлек алып барылсын өчен менә шулай җитештерелә. Һәр балалар бакчасына, татар балалар бакчасына һәрберсенә шундый проект булып, шундый продукцияны җиткерәчәк Алла бирсә. Эшегез нәтиҗәле булсын, иң мөһиме. Амин. Һәрвакыт сезгә уңышлар теләп, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт әйтеп, сау булашабыз. Сезгә дә рәхмәт.